Bugün şampan şərəpləri Яңа Терешка авылында агылачак. Чөнки бүген 35 еллык энҗе туйларын Әлфия Гилман кызы һәм Рамил Расим улы Алтынбаевлар каршылый. Әлеге онытылмаслык матур гомер тантаналары белән ихластан Батраевлар гаиләсе, кызлары Эльвира, кияүләре Ринат, уллары Радик, киленнәре Иркә, оныклары Алмаз, Илназ, Руслан, Радамир, Арыслан кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әти һәм әни, без сезне кызыл туйыгызда кытлый алмадык инде. Энҗе туйыгызда кытлысы килә. 35 ел элек бер авыл балалары бию кичәсендә танышып, мәхәббәт хисендә янып, гаилә коргансыз. Ул чак әткәй, шофер, әнкәй кибеттә сатучы буларак эшләп килгәннәр. Бер-берсенә язылган пар булып, алар дистәләгән еллар кулга-кулны тотып матур яшиләр. Бер-бер артлы башта гаилә бизәкләре, мин, кызлары, аннары нәсел дәвамчылары туып, аларның яшәешләренә мәгънә эзләгәнбез. Безнең өчен янып, көйеп, бар көчләрен куеп, алар үстереп, тәрбияләп, белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Икесе дә алар гаиләдә үз урыннарын гомере буе белделәр. Әткәй шин хуҗа, гаилә башлыгы, әнкәй шул гаиләне җылытучы учак булды. Безне тәрбияләп үстерүегез, авыр минутларда да сынмыйча, сыгылмыйча, гаиләнең бердәмлеген саклап калуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Шин күңелдән әйтәбез, сезнең кебек әти-әниле булуыбыз, тулы гаиләдә тәрбияләнүебез белән без бик бәхетле. Сау-сәламәт булып, тагын озын-озак гомер бәхеттә, муллыкта яшәргә насыйп булсын сезгә. Күңел тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш телибез. Әти, әни, ике канатым сез. Мин бит бәхет кышы сез барда. Сез булганга бер дә йөзебез шытмый. Басып барабыз тере кызларга. Сез булганга кылыч йөзләреннән мин елмайган килеш барамын. Кырыс язмышымның күзләренә язгы кояш булып карадым. Сез булганга йыгалмады давыл, тамырларым сезнең йөрәктә. Сезнең дугаларга башым салам, рухым сынып ярдәм кирәктә. Әти, әни, алтын канатларым, хыялларга кабат юл алам. Сезнең янда мин һаман да сабый, бәхетемә кереп югалам. Исән генә була күрегездә, тигез, озак яши күрегез. Бала шатлыгыннан балкып торсын гомер буе күңел төрегез. Әткәй, әнкәй, минем пар канатым, сез булганга дөньям түгәрәк. Иңне иңгә, җанны җанга куеп, яшигәле, яшик бергәләп. Акыллы сүз, алтын киңәш белән, авыр чакта ярдәм итәсез. Адашканда ак юл күрсәтүче, күңел күзе, ул сез икәнсез. Сезгә саулык телим һәр дугамда, тигез бәхет телим һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп, шын йөрәктән карыйм сезгә, сөеп, яратып. Хөрмәтле Әлфия Гилмановна һәм Рамил Расимович, алда, саулыкта, исәнлектә, бала-уныклар бәхетенә куанып, алтын туйыгызга да барып җитегез. Музыкаль бүләктә бары сезнең өчен генә яңгырый.
Югарга китсәң, туктап калыр йөрәк, синсез типмәс ахры сөйгәнем. Әгәр дә югалсам, мин синсез нишләремен, туктар бит бүдән йөрәгем. Син минеке генә, мин синеке генә.